16 октябрьдә Казанда Кызыл Татарстан һәм Михавщиклар урамнары киселешендә торгызылган Ак мәчетне ачу тантанасы булды. Тантана Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов катнашында узды. Бу мәчет төзекләндерелде һәм аның кирәклеге күптән кирәк иде, менә кулларыбыз җитмәде. Менә Сулейманов безнең Татэнергосбыт Рифмат Хәйдәрович, сезгә, сезнең командага зур рәхмәт. Төзүчеләргә зур рәхмәт. Менә бик яхшы остазлар, матур итеп шушы мәчетне төзекләндерделәр. Хәзер менә абзыйларга, яшьләргә шушы мәчеткә килеп намаз кылырга, бәйрәмнәрдәме, авыр чактамы, бер килергә урын безнең бар. Шуңа күрә игелекле булсын. Хәерле сәгатьтә. Гәрчә халыкта аны Ак мәчет дип йөртсәләр дә, мәчетнең рәсми исеме Яңа бистә. Дини объект 1805 нче елда ачылган һәм бистәдә беренче кирпеч мәчет булган. Урын үзе бай тарихи әһәмияткә ия. Мәсәлән, яңа мәчет төзелгәнче биредә 1741 нче елда Яңа татар бистәсе төзелгәндә менгезелгән агач структура урнашкан булган. Беренчедән, ул бүген генә ачыла. Аннан соң фишкасы күренер әле. Ләкин бу мәчетнең тарихы бик тирән. Әмирхан Еникинең Мәчет елый дигән әсәре бар. Бу әсәр нәкъ шушы мәчет турында иде. Чөнки совет чорында бу мәчет ябылгач, халыкта да сүз таралган, Ахшам вакытында сабый баланың елавын ишетәләр иде кешеләр монда. Шул нисбәттән бу әсәр дә чыга, нәкъ бу мәчет турында. Кызганычка каршы инде бу мәчет ябылды, аның манарасы киселде, төрле-төрле оешмалар урнаштырылды. Ләкин, ниһаять, Аллага шөкер, бүген ул ачыла һәм киләчәктә дә, иншалла, бу мәчет тулы булсын. Әмма 1928 нче елда атеизм кызган вакытта мәчет мәхәлләсе куыла, ә 1930 нчы елда манарасы да сүтелә. Унтугызынчы гасыр башында салынган Ак мәчет Явыз Иван тарафыннан Казанда яулап алынганнан соң төзелгән мәчетләрнең берсе була. Ләкин 1928 нче елдан бирле ул эшләми һәм тиешенчә файдаланылмый. Бу безнең тарихи бина. Тарихи бина булгачтан, тарихи бинаның җирендә, җирлегендә җаңа өстәмә биналар төзү бик авыр, мөмкин түгел. Инде безнең татар халкында, беләсез, теге нидә, тәһарәт алып мәчеткә кергәндә тәһарәт булырга тиеш, мәчеткә кергәндә үк, шуңа күрә тышка чыгу дигән сүз һәрвакыт тышта була. Шуңа күрә безнең тышка чыгу урыннары, тәһарәтханәләр, ашханәләр барысы да тышкы урамда. Шуңа күрә менә шушы өстәмә бинаны, вакытлыча бинаны төзү, ул әзрәк кенә теге тоткарлап торды. Ләкин, Аллага шөкер, канун җагыннан, закон җагыннан бөтен Рөхсәтләрне табып итеп, менә шушы һәм шул ук безнең нидә, Иван Николаевич Гущин тарафыннан шушы нигә мәсьәләгә бик җылы караш булды. Һәм менә Аллага шөкер, мәчет үз, үз урынында тора, аның өстәмә биналары үз урынында тора. Торгызу эшләре узган ел гына башланды. Белгечләр бинаның тарихи кыяфәтен кайтарганнар, фундаментын, түбәсен һәм манарасын ныгытканнар. Шулай ук агач тәрәзәләр дә утыртылган. Манараны тулысынча реконструкцияләү мөһим этап булып тора. Аның эчендә винтлы баскыч ясалган. Исегезгә төшерәбез, мәчеттә моннан бер ай элек кенә манарага тантаналы рәвештә ярым ай утыртканнар иде.